Айгөл Ахматгалиева, Зәңгәр күлмәк, 4-нче кисәк. Бәхтияр исә икеләнеп нитеп тормады. Кыска җиңле ак футболкасыннан тазалыгын, тыгызлыгын күрсәтеп торган беләкләрен өстәл читенә салып, тавык бытын кулына тотып, бернинди тартынусыз кимереп куйды. Өстәлдәге салфеткага бик җентекләп бармакларын сөрткән арада өстәлгә 2 чынаяк чәй, эшпишмаклап ясалган кечкенә генә шәкшәк кисәкләре чыгарып куйдылар. Бигрәк нәзексең дип аптыраган идем, ашавың юк икәнле. Инде бәрәңге тәлинкәсен ялт иттергән Бәхтияр әле дә булса салат яфрагы чәйнәп утырган кызга мәзәк итеп каш сикертте. Ит белән бик дус түгел мин, дип алдарга мәҗбүр булды кыз. Ашыйсым килә, тик уялам димәс бит инде. Авыл кызы да шулай нәзберек булыр икән. Хәзер әйтегез инде, сез мине каян беләсез? Бу бер катлы сораудан Бәхтияр ниндидер кызык тапкандай кычкырып көлеп җибәрде. Әллә син чыннан да Зәринә исемлеме? Мин бит булай кыек атып туры киттидереп кенә. Үзен сабый урынына күреп шаяртканга ачуы кабарган кыз сумкасын ачып, акча алды да, аны өстәл уртасына ыргытып, ашыга кабалана ишеккә ташланды. Тик Бәхтиярның әрсезлеге дә үҗәтлеге дә җитәрлек икән. Кызны тышкы ишек катында куып җитте. Ике сөйләшергә урын калдырмаслык итеп култыклап та алды. Чыгымчы ат кебек икәнсең, әй. Утыр, илтеп куям. Бәхтияр тротуар янында торган юеш асфальт өстендәге кәттә машинага ымлады. Үзем дә кайталам. Мин бу тирәдә генә торам. Бу бәйләнчек адәмнең сүзләре, хәрәкәтләре куркыныч тыелмаса да, кыз анда ниндидер сәерлек күреп, читтәрәк торырга тырышты. Беләм, диде Бәхтияр, аны тагында ныграк аптырашта калдырып. Алайса җәяү генә атлыйбыз. Син минем тозсыз шаяртуыма ачуланма инде, Зәринә. Син әле студент билетыңны югалтканыңны да белмисеңдер, әйеме? Зәринә сумкасының каптырмасын ышкындырып, акча янчыгын тартып чыгарды. Аның эчке кесәсенә студент билетында, китапханәнең уку залына йөри торган билетын да тыгып куйган иде. Хәзер исә күксел төстәгесе юкка чыккан. Кыз кайтарылып торган кашларын дугаландырып, Бәхтиярның елмаеп, бурылган кара тут йөзенә төбәлде. Син аны кичә акча түләгәндә төшереп калдырдың. Ә сез шуны күрмәгән килеш бер сүз дә эндәшмәдегезме? Нигә? Син бит барыбер пицца ашарга керер идең. Бүтән эшегез юкмы? Минем арттан шпионлык итеп йөрисез? Әйе. Бәхтияр һич шаяртмыйча шуны раслады. Мин синең кайда торганыңны да, укыганыңны да, көн сайын безнең кафеда бер үк өстәлдә утыруыңны да, шәңгә яратуыңны да белә идем инде. Исемең генә сер иде. Җирдән көткәнне Ходай күктән бирде. Кызлар билетыңны прямо кулыма тоттырдылар. Безнең кафеда? Аптырама, мин шушы кафеның гади генә итеп әйтсәк, хуҗасы. Кызык, Зәринә нигәдер төртелеп калды. Йөр син менә артыңнан разведчик шикелле һәр адымыңны барлап торуларын башыңа да китермичә. Булачак хатынымның кемлеген, ниндилеген, нәрсәләр яратуын алданрак чамаларга тиештер бит инде мин. Булачак хатынымның? Кыз башта күзләрен түгәрәкләндереп, башын күтәрде. Аннан яшьләре тибеп чыкканчы рәхәтләнеп көлде дә, кулын ялт кына Бәхтиярның култыгыннан тартып алды. Мин кайтып җиттем. Сау бул, Зәринә. Очрашканга кадәр. Кыз аның артыннан очрашкан ди, бүтән ул кафега аяк басасым юк дип, күңеленә катгый карар беркетеп калса да, чәч тылымнарын шушы сәер, алчак күңелле Бәхтияр белән бәйләп куясын башына да китерми иде. Егет аны туры сүзлелеге, әледән-әле төрле маҗаралар уйлап чыгаруы һәм кыз өчен берни кызганмавы белән җәлеп итте. Бу тормыш берни белән шикләнмәгән. Һәр теләгәне алдына килергә күнеккән Зәринә өчен иде. Институт бусагасыннан чыгуга машина белән каршы алулар, әле кафеда, әле ресторанда сыйланулар, кыйммәтле бүләкләр алдында кыз чарасыз калды. Яңа ел алдыннан алар Бәхтияр белән ду китереп туй ясадылар. Беренче курста гына укучы кызларның шулай бик иртә гаилә камыты киюен өнәп бетермәсәләр дә, сайлаган кешесенең нәкъ менә алар теләгән даирәдән булуы ата-ананың күңеленә хуш килде. Кәрим дип тагын башын әйләндерә башлаганчы, мәшәкатьсез мул тормышта барысы да бар. Һәм берни дә юк иде.
Моны аңлау Зәринәгә соңрак килде. Кыз күңелендә ул хыялланган мәхәббәт тә, татлы хисләр дә юк иде. Үзе сайлаган тормышның алтын шитлек икәнен аңласа да, барысы да үзгәрер, Бәхтиярның яратуы икесенә дә җитәр дип өметләнде яшь хатын. Тик әлеге өмет кысыр хыял гына булып калды. Зәринә күңелендә Кәримнән башкага бөтенләй урын юк иде. Ире күкрәгенә кычкан минутларда хатынның күз алдында шакмаклы зәңгәр күлмәк килде. Чәч тылымнары Кәримнең сак кына кагылуын көтеп тилмерде. Хатынның җаны да, тәне дә Бәхтиярны үз итә алмады. Ирнең исә бер мәлне ачылып китеп, сине безнең кафега килүеңнең беренче көненнән үк күзәтә башладым. Үзең сылу, үзең яшь, бозылырга өлгермәгәнең йөзеңә чыккан. Минем хатын менә шундый булырга тиеш иде. Кулга өйрәтелмәгән яшь тай кебек, кеше кулы тимәгән. Бәхтиярның бу сүзләре пыскып булса да, янарга азапланган учак өстенә салкын яңгыр сибәләп үткәндәй, Зәринәнең күңелендәге соңгы очкынны да сүндереп ташлады. Кайчагында йолкыш кына, этек кенә күренгән ире янәшәсендә кояш кебек балкыган хатыннарга карап, Зәринәнең йөрәге телгәләнде. Кемнәрнеңдер күңеле, әнә жан тарткан ярының ямьсез кыска буйлы пеләш булуына да карамастан, яратудан ташып тора. Бәлки аларның Зәринә өстендәге тун турында төштә дә хыялланганнары юктыр. Аның шикелле ире бүләк иткән затлы машинага вәкар белән генә кирип утырганнары да булмагандыр. Әмма аларның йөзендә үз-үзләреннән канәгатьлек чагыла. Вьетнам базарыннан алынган этик курткалы ирнең култыгына сарылган йөкле хатынны гына күрәле. Һәр керфегенә, күз карашына, бит очына сибелгән вак-вак таплардан бәхет күзе кирип елмая диярсең. Дөньясында бер бәхетле шикелле. Йөзендә шул кадәр ихлас сөю балкый.